Saflıq həm aqlıq bürkən ilahi məldə 5-ci G'invar günü Altın G'umr bayramın 60 yaşlik юбилейін bildiləvsi qadirlərdən qadirli kişibid, turmuş iptaşım əsəyibid, ülesəyibid, Milevşe Bəğədət qızı Muzaffarovаны бар yürekdən təbrik etəbid həm ең izgi tiləklərimizi yollayбыз. Əsəyibid Təvəkkən avulunda туып үсә, мәктәпті tamamlағас Салауат қаласына юллана һәм медицина училищеһына укырга инә. Тырышып укып, кулына диплом алган яшь белгез туган районына эшкә кайта һәм бына инде 40 ел ул Морак Үзәк район дәваханасында хайлаган һөнәренә тугры калып, үз халкы өчен хезмәт итә. Кешеләргә булган игелеге, асык йөзле булуы, эшенә яваплы каравы хөкүмәтебез тарафынан баһаланмай калманы. Ул үз һөнәренең остаһы, иң яхшы шәфкать туташы. Башкортстан Республикаһының һаулык һаклау алдынгы исемнәренә лайык булды. Мактау кагызлары, рәхмәт хаттары белән бүләкләнде. Гаиләһендә лә ул һөйүкле хәләл ефете, хәстәрлекле әсәй, кайнә, ягымлы өләсәй. Атайыбыз Рәйил Рәшит улы менән тормыш корып, кулга кул тотынышып, парлы гомер итүләренә лә 40 ел була. Безгә ике кызларына гомер бүләк итеп, ел давылдан курсалап, белем биреп, улы тормыш юлына бастырганыгыз өчен һезгә мең рәхмәт, кадерле атай әсәй. Байрамың менән котлап, йөзеңдәге елдар халган тәрән хырдарыңдан, эштән һөялләнгән кытыршы кулдарыңдан үбеп, мең рәхмәт тибез. Һаулыгыңды биреп, балаларыңдың бәхет куанысына коенып, безне бар дөньяны куандырып, яшә, озак яшә безнең кадерлебез. Кешелекле бит һин, изге янле, ярдәмсыл һин дуска, туганга, һиннән газиз кеше бармы икән, без бәхетле тик һин булганга. Кабул ит һин бездән бүләк итеп, изге теләк, күңел хистәрен, бәхет, шатлык кына юлдаш булһын, матур үтһен килер көндәрең. Тормыш иптәшегез Рәйил, кызларыгыз Эльвира, Ләйсән, кияүдәрегез Вячеслав, Йөрүдән, yeğen-yeğensәрдәрегез Денис, Искәндәр, Карина, Юлия, иң изге кайнар теләктәрен йырга кушып тапшыруыбызды һорайдар. Рәхим итеп тыңлагыз. Туган көнең бүген, төрле бүләкләр, чыны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тaqaydı да бул икебез бергә, айырмасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күге, кояш нурын сибә тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмаеп яшә, йолдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Сыналган йөрәгең типсен көчлерәк, тормыш юлларында бик күп көч кирәк.
Yürekteki cırını Jirge taratıp Jırlıyım senin için Seni yaratıp Günelene şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Günelene şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Tuğan kınını büyüden Türlü bülekler Çana köngülden çıkan Matur tilekler Şatılık taqaydıda Bulik biz birge Ayırmasın yazmış Bizine ömürge Günelene şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Günelene şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Günelene şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Günelene şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır